Казан сөйлей. 15 сағат 10 минут. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, әдәби драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Хәзер без сезне язучы Гомәр Башировның «Кыл өстендә» дигән хикәясе буенча эшләнгән радио тамаша тыңларга чакырабыз. Рольләрдә Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары. Кышкы озын төннәрнең берсе. Авыл йокыга әзерләнә. Йортларда берәм-берәм радио алышлар туктатыла, утлар сүндерелә. Ә бик кенә абзый утыра әле. Утыра һәм көтә. Авылда аның башка чыккан улы һәм кияүдәге укытучы кызы яши. Алар төп йортларына көндә кереп, әткәсе белән әникәсенең хәлен белеп, чәен эчеп, әле яңа гына төзи башланган тормышларына киңәшләр алып чыгарга күнеккәннәр. Бүген кермәделәр. Улы да, килене дә, кызы да, кияүе дә. Ни өчен? Ата белән ана шул сорауга җавап таба алмаудан гаҗиз иделәр. Каралы дим. Сен әйтәм, әллә кияүгә бер хәл булды микән? Булмас. Иртәнчәк икәүләп килеп кибеттән кадак алып киттеләр. Тәрәзәдән үзем күреп калдым. Иртәнчәк ди. Хәзер төн. Кешедә грипп йөри. Улыңда күренмәдеме? Күрсәң, эштә син күргәнсеңдер инде. Эштәгесе эштә калган инде аның. Бар әнә ишегеңне ач. Берсе килде бугай. Кияүдер. Юк, бу алар аягы түгел бу. Икене абзый. Сине телефонга дәшәләр. Телефонга? Кая? Почтага. Кем икәнен әйтмәде. Шаяртмыйсыңмы әнә? Каяда торган эшне. Яра, минем әйтүем ха. Шул. Менә сиңа табышмак. Кем шылтыратыр икән, Район үзәгеннән дисәң. Төн уртасында шылтыратырлык кемгә кирәгең барсың синең? Алай димә. Балтас таларының сезоны башлана хәзер. Председатель фәлән белән сөйләшкәннәрдер дә. Сөйләшмәс, юкны хыялланма. Алайса кем чакырырсың? Кем? Бәлки синең йомыш юлны сәһәрчә телефонда гына хәл итәргә күнеккән берәр белеш танышың бардыр. Я бар, киен тизрәк юлыңда бул. Каладагы кардәш-уруклардан берәрсе кайтырга җыенмыймы? Кыш уртасында алар нишләп йөрсен икән? Сабан туе, бәйрәм-сәйрәм булса инде бер хәл иде. Яра, алар зүләрләнә дип мин дә тинтәкләнмим әле. Кирәгем булса аны исемнәрен әйтеп чакырсыннар иде. Бармый. Ахмак булма. Я читтәге энекәшләрен берәрсе шылтырата булыр. Ник? Менә тагы. Озмыни тормышның тегесе монысы. Кайсы булыр дисең? Кешенең Тәбриздер. Булмас. Ул ерак. Карпат урманнарынан түгел, теге елны сөйләшкәндә Казаннан да юннап ишетелмәде әле. Ишетелмәсә, аңа нәрсә исенә төшкәндер дә кызык итеп шылтыраткандыр. Инженер булган кеше алай шаярмас. Дәрәҗә үзенекен эшләү. Куйсана, дәрәҗә имеш. Күптәнме соң әле водолаз булам дип аягына гер бәйләп күл төбенә чумуына. Шак бактмый калды бит. Мич алдында бомба шартлатып бөтен тәрәзәңне кырдыруын күптәнме? Сөйләмә инде. Бомба түгел, химия. Шуңа күрә дә укуга япташ булды да инде ул. Үзенекен итте бит. Бар инде, бар, сузма. Телефон шылтыратырлык берәр хау хәтәргә тармаганнармы? Берсеннән икенчесе кешегә ничә баласы бар? Туктале. Каян әле син Тәбриз шылтыраткандыр дисең? Соң ул булмаса уртанчының Галкәй түгелме? Менә ул җүләр дисәң ышанам. Шат намасылыкта 3 балаң белән хатыныңны шанага тияп, бөтен хуҗалыгыңны ширек бәясенә калдырып чыгып киткән Зимагурдан көтәргә була. Алайса, менә ул да көтсен инде. Мен куып җибәрмәгән, үзе кытырып чыгып киткән. Ничә ел фермада эшләп сыраган сыерын да бирмәгәч. Аның кысыр сыеры урынына буа сыер бирделәр ди.
Hay bu xalq! Nega şul çaqlı duamal qılana ekan, ha? İsine düştümü, şıqqa ketimiz. Bitken baş bitken, şiitke bulga şiitke. 40-50 gradus salqın boranlar oynap turgan urmansız, susuz, şere dalaga. Ник cehennemnin orgu yağına ulaqmay, tik şiitkegine ketsin. Kiyinip yasanıp qaytsın da, bitinisin şaq qatırıp, aqşa tozdurup, fars etip giderlikkine bulsun. Sen mında olarını bir kurup sileşirge zor bulup, intigip yaşa. Puh! İşigini biklap kal. Bek katı verilmeyindi. Sıyırları boğaz mı iken, sarıkları betiri başladı mı iken şunu da sıra. Baksan kursan o jın tapi şaltırattağındır dali. Anda hazır tuğan kaygısı tugildir. Şul mal tuvar kaygısı baskandır. Ya var, utımını sündürme. Pochtada telefon tutaştırıp oturuşu kızı Bekkinani sulpan karşıladı. Elmendirden Gülfiye apaga şaltıratkan idi. Indi sımladığız. Gülfiye apa desinmi? Eyye, Elmendirden. Mine sena Emin baygış yap yakın turgan opamni unutup, 50 qoylardagi indikashlarim bilan bosh batib kelama. Bosh vatası yok. Şakır bilen kilirge idi. Oh Allah, olmapay. Son narsa dey, isenlik sog'liqmi? Ul bu yo'qmi? Qarasina, mine. Gülfiye apa degeçte uzuk tuğlansı. Onun işin kurşu kızı söyleşti. Hastalanıp bırak duram, dünyanı kim bilir hal yok, gelip gitseler yaxşı bolar idi degen. Mine sena. Son nişigrek dey. Urun hasta soğuk tugildir iş. Aların o gayırıp etmedi. Nişig etmedi. Telefon bilen deşerlik bulgaç, ayak yüreğine uzdıratırgan bulmayındı o Bekkin abzay. Kirga yarayma. Hayda kir. Kim var anda? Bu menidim yasavi inim. Zinhar ranjimaydi. Sebebi şunday bo'lmasa, bu vaqtda idarəyə kelib seni burşimas edim. Neydi ranjudi, Bekkin abzay? Rahim et, siylayda. Ne oldu? Gülfiye apamız sırqap ketgan. Gülfiye apa? Eyye. Şundan? Kimsin ol? Günah şımlığı deyin. Kökten görüşmegeç özümde unuta yazganmın. Bir tuğan bit kana, bir ata, bir ana balaları. Olmapabız. Enkabız ülgenden soň iş malayını qarap ayaqqa bastırgan ulapabız. Eyye. Ah Allah, bu kadar tun kuşanga eylenir iken kişi. Soň şundan, belki nerse awurgandi. Mine şul hasta bulgandi. Barıp halim bilirge idi. Ey, yigitler ha. Men tağlarla birer suryozli işkim çıkkan malı turam. Andy mındy iş yok yoğun. Şulay da barıp kelmey yaramaz. Barısın Bekkin abzay. Mana 3-4 günden stansiya kolhoz için seni koytar. Ye. Şunu taşıy başlayacakbız. Birer şoförge irtavuk aytip koyarmın. Mena bugün üp keterge kerek. Hazır uk. Seni söyleysen. Ay ol koya. İyi. Stansiyada maşina yolu yok bit. Maşina yolu tüşkenini kütmegen bit mine. Hazır uk avrup ketken yasavi enikaş. Bu iş doş. Mena bit atta yarıy. Andi yollarga at çıkmayanda. Bilesin bu nişe baltır uzdu hazır. Ye, o çekmemiz bit hazır. Emin urun yoldan turga. Barabir yok. Gül sıramin bit enem. Ana şol gül sıramanga kura yok da. Atның her birisi iştatka bir Ye, getirgen. atlar iştatqa bir ketilgan bi. Bekkin abzay. Uzakka tugil iş. Anlağız indi yasavi enem. Ну, конечно, uzakka tugil. Hansın bilemni. Ye, anısını bilemiz biz. Şulay bulgaç. Ruhsat etigiz indi enem. Ya yarey. Koya. Bilişmenle bir. Ye. Ul mitken bilişme tağın. Opağının avurganlığı hakkında. Ye, действительно ауруй bu deb aytib, vrach pishat basib bergan qog'oz. Spravka. Soň bit yasavi enikaş. Bulayda künkük oşıqla basayın.
Аз гына намусы булган кеше тыктымалга халим авыр килегез дип туганнарын борчымы бит инде. Аңа инде интерес. Аннары килеп димәндәр кала җире түгелле баса. Менә генә врачын табып, менә генә пичәтен бастырып буламыни? Ана шул Викен абзый. Авыл гына дип әйтеп, без үз-үзебезне һаман кимсетәбез әле. Беләсеңме? Безнең авылга күпме врач туры килә дә, әйтик, Германия белән Италияның икесенә бергә алганда аларның шәһәрләренә дә ничә генә врач туры килә. Ул якка тел тидерә торган түгел инде. Юк. Тик ясәви энем пәри башка, җин башка дигәндәй. Бер дә башка түгел. Нигә безгә шәһәрдән үрнәк алмаска? Беләсең монда ничек? Шәһәрдә торып карамагач, Анда ник шунда рабный атам үлеп ятмый? Әгәр инки врач язу булмаса, ярты сәгатькә дә чыгын алмыйсың. Менә ул дисциплина ичмәсәм, без кемлән ким? Нигә колхозда шундый баш-баштаклык яшәп килсен икән? эй, ясәви энем, корсык кеше бит инде ул. Әлсерәгән кортка. Анда пичәтле кагаз кайгысы менә инде. Куркма. Шыгырдаган агач озакка чыдый диләр. Карт кыры иң газиз кешесен күрмичә һич үлми ул. Менә күрерсең. Бар, Викен абзый. Справка китер. Ясәвигә кирәкле кагаз икенче көнне генә килеп җитте. Карчыкның чыннан да авыру икәненә башта врач кул куйган. Аның имзасын поселок советы раслаган. Буларның һич ялганламыйча хак дөресен генә әйтүләренә иң ахырда почта башлыгы печать суккан иде. Ясәви Афлатунышка бу кагаз бик ошады. Менә, күптән шулай кирәк иде. Менә хәзер порядок. Так. Бә, бу язуны ана хисапчыга бир дә, үзең барып бригадир белән сөйләш. Ясәви Афлатунич. Әнигә аның белән сөйләшергә? Бригадирның бушаты юк, фирмада. Алайса фирма мөдире белән сөйләшер. Анда кемнекен алмакчы буласыз? Ясәви Афлатунич, атлар барда штатта? Ат караучыныкен җигеп торыр. Нигә көләсең? Көлмичә. Аның читкә җигеп чыгарлык юннәрәтле чанасы да юк ич. Чананы мәктәп директорынан алыр. Аның тәртәсе кыска. Ах, Алла! Икенче тәртә кайрыр. Автомобиль покрыш түгел ич. Табарлар. Тәртәгә генә калса кайрырбыз. Ыңгырчак белән камыт бауга табып бар яны. Ул үзенекеләрне җиттерми. Таба инде. Аты булгач ыңгырчагын гына шайлар. Ярый ясәви Афлатунич, рәхмәт инде сезгә. Хушыгыз. Ай. Бик кенә абзый. Акчаны кем түли? Бәлеш тәрәмәш. Инде яхшы. Ат җиккән өчен? Син нәрсә бик кенә абзый? Күктән төшмәгәнсең бит. Җыелышта шәт үзең дә кул күтәргәнсеңдер әле. Соң шайтан бар иткән нәрсәләр. Колхоз минем үземнекеме әллә түгелме? Булсасын. Ул атлар колхозның нигезенә мая булып кергән. Һәм күптән инде машина белән тракторга әверелгән. Булса дип, менә шулай йөрмәс өчен мин колхозга атымны җигүле килеш полный зброй белән тапшырдым түгелме? Тапшырсасын. Хәзер әнә җигәнне бер ыштан, дилбегә белән камытны икенче ыштан табып җигәргә ризалашуым җитмәгән. Үз атымны җиккән өчен үземнән акча түләтәсез. Кәнсәкәнис, бармы җаныгыз, юкмы җаныгыз? Барлыкка барул җан дигән нәмәстә. Тик акчага күчкәч акча законы белән йөрми булмый, бик кенә абзый. Иблис булып үзәк бәгырьләренә кереп утырган икән ул акча дигән мәлгун. Ансыз, дөнья сансыз абзыкаем. Ул миңа ипи мая шата. Давай. Нигә дип тоткарлыйсың тагын юл кешесен, һә? Авыру янына барамы? Авыру янына. Белешмәсе бармы? Бар. Андый чакта акча алынамыни? Җыелыш карарын укырга кирәк. Хисапчы үз бүлмәсенә кереп югалды. Бик кенә агай Ясәви белән әлеге кагазларга рәхмәтләр укып үз юлына китте. Башта тракторлар йөри торган олы юлдан барырга туры килде. Шаны әле бер якка, әле икенче якка янтая. Зур гәүдәле күк алаша янтауына тәртә бәрелдеме, кытыкланып, я шана башына тибә, я шатыр-шатыр тәртә башын кимергә тотына иде. Болынга җитәрәк, күк алаша олы юлны читтә калдырып, кабалана ашыгып, инеш буеннан салынган урынтын юлга ташланды. Тар юлга төшү булды, дилбегә какканда көтмәстән шунда ук күңелле күтәрелеп, юыртып та китте. Авыл калкулык артына күмелеп күздән югалды.
як-якта киң болын өстендәге зәңгәр сукар диңгезеннән башка бер ни дә юк иде. Тик инеш ярындагы балан, гөл-җимеш, карлыган куаклары гына кар астыннан башларын калкытып, борынгы заманның кышкы юлына тезелеп киткән маякларны хәтерләтәләр иде. Һава шундый тын, шундый йылымса, кар шундый йомшак, әйтерсең чана табаннары кардан түгел, тавышсыз тынсыз гына ап-ак май өстеннән шуып баралар. Кайвакыт чана бөтенләй шумый да, гел бер урында гына тора сыман. Бөтен дөньясында шушы ап-ак кар диңгезе белән чаналы аттан бүтән бер ни дә юк, буласы да түгел шикелле тоела башлый. Бик кенә үрәчәк аркасын терәп җайлабрак утырды. Тулып якасын кайтарып, бүрегенең колакларын күтәрде. Карасана. Мондый тынлык бик тансыклаткан икән лабасы. Бөтен гәүдәң татлы гына уеп бара. Үзең ниндидер бер рәхәт диңгездә yüзәсең. Шушы тынлыкның рәхәтенә чумып, үз алдына уеп барса да, ул авырттырып йөрәге сызлавын бер генә минутка да оныта алмады. Апасын шулай озак вакытлар исеннән чыгаруына, аны кайгыртмавына кайта-кайта күңелләрен җыйды аның. Кайчаннан бирле кунакка алып кайтканым юк. Хәлен белмәвемә дә бит 5 булдыр. Ә ул аны авырып ята икән. Туң йөрәк булмасам, мин аны әллә кайчан төп калып кайтып утыртырга тиеш идем бит. Минем аркада шулай картайган көне чит ят кешеләр арасында уздыра бит ул. Энекәшләр оныткан сурәттә дә минем онытырга хакым юк. Мин бит абый кеше. Мин бит ата-аналарыбызның ничек дөнья куюларында, алма пайның безне кеше итәм диде, никадәр җафа чигүләрендә күреп, белеп үскән кеше. 25-нче, 26-нчы еллар микән? Бохара янында басмачларга каршы сугышып йөргәндә, аталарының үлгән хәбәре килде. Шуннан соң күп тә үтмәде, аналары да йыгылды. Балакайларым сиңа кала инде, кызым. Зинһар түзә күр, рәхимле, шәфкатьле була күр, диде аналары. Берсеннән берсе кичкенә, күлмәксез дә ыштансыз 3 малай бит. Шулар ачтан үлмәсен, туңмасын, ширләмәсен өчен ниләр генә эшләмәде ул апабыз. Эх, апай. Кар китү белән басудан вак бәрәңге казып алып кайту дисеңме? Имән чикләүгә җыю, урманнан күтәреп утын ташу, кеше өстеннән төшкән сәләмәләрдән безгә өс-баш әмәлләү дисеңме? Берсе дә калмады. Кешенәләр Тәбриз җитлек митуан шилләшкән генә бер нәрсә иде. Башы дәү, аяк-куллары бармак юанлы гына, корсагы кап шикелле күпереп тора. Буларга кергән бер күрше хатын, сәләмәләр арасында яткан баланы күрүгә кулларын селтәп, кеше буласы юк моның, Гөлфия җаным, күңелеңә авыр алма дип өмет үзеп чыгарлар иде. Шул ширләшкәне бит апагына кеше итте. Ул аны кышларын әткәйнең иске тунына төреп, мич башында, куйнында җылытты. Җәй булса, кояш җылысына тотты. Ә хәзер әнә ширтсәң, битеннән кан бөркергә тора. Эх, туган дигән шуны, туган. Алма апа бит аның өчен хәзер дә үлеп тора. Гомере буе шулай булды. Җитеп килгән чагында нинди матур кыз иде мескен. Ике бите алма төсле кызарып торганга, яратып, үз итеп, без аны кичкенәдән үк алма апай дип йөрдек. Ул чакларда ул бер шахтер егетне сөя иде. Мәрхүмкәй кунакка кайткан чакларында бездән китеп тә тормас иде. Безне йокларга яткырганнан соң апай лампа яктысында я йок бәйли, я ямау ямый, тегесен монсын рәтли. Теге егет аннан күзен ала алмыйча янында утыра.
Гомерләр. Ул аңа әллә кайдагы зур шәһәрләр, андагы төрле искиткеч хәлләр, күмер таулары, җир астындагы сукыр атлар, тагын әллә нинди әкәмәтләр турында сөйли. Үзе белән китәргә инди торган иде. Күтәр башыңны, Гөлфия, дөнья бу диде ул аңа. Яшьлек ике килми, кадерен бел. Ташла бу сәламәләреңне, әйдә минем белән. Без анда укырбыз, кеше булырбыз. Алма пай безгә таба карап, авыр сулый да, башын аская. Әнинең васиятен ни җаным белән онытыйм. Энеләремне ничек ташлап китим ди. Эй, алма пай. Алмапайны изелеп яраткан. Башкага күңелен куя алмаган диделәр. Шулайдыр шул. Ул аны әллә никадәр вакыт калдырып китә алмыйча йөрде. Аның моңаеп җырлаулары әле дә колак төбеннән китми. Ничек иде соң әле? Башымдагы кара бүркем, килсә кара кашыма шул, кара бүркем, ахыры бер көн җитәр газиз башыма. Шулай булып чыкты да, китеп бераз эшләгәч тә, шахта басып үтерде мискенне. Шуннан соң Алмапай ничек үзгәрде, боекты, йөзе дә сула башлады. Уен көлкегә катнашмас булды мискенем. Шахтер турында сүз чыкса, я урамнан аның җырын җырлап үтсәләр, битен каплап, почмак якка килеп китәр иде. Эх, Алмапай! Без аякка басканда җиләк чаккайларың узган, чәчәгең кыелган иде шул инде. Соңыннан кияүгә чыгып караган булдың, уңмадың. Эш кеше булып чыкты шул ирең. Шуннан соң инде ничә ел япа-ялгыз. Станцияда кассир. Туганнар арасындагы элекке җылылык кая китте? Нишләп сүрелде? Әллә картайылдымы? Бер елны бик кенә туганнарның һәммәсен бер вакытка Сабан туена кунакка чакырган иде. Шул кадәр сагынышканнар икән. Кайтканнан алып киткән сөйләп сүзләре бетмәде. Бик кенә төн буе апасыннан күзен алмады. Алмапайларның керфек төбендә төшәм дигәндәй күз яшьләре дерелдәп тора. Әмма йөзе иң бәхетле кешеләрнеке төсле рәхәтләнеп балкый. Ул энеләрнең аякка басуларына да, аны сагынып искә алуларына да чын күңелдән куана. Ул хәзер алар бәхете белән бәхетле булып яши иде. Алар 4 туган, ул төнне бер-берсеннән аерыла алмыйча сөйләшеп таң аттырдылар. Минем башым бер генә минутка да ястыкка тимәде. Шулай да мин көн буе яшь егетләрдәй дәртләнеп йөрдем. Бик зур изгелек эшләгәндәй, уанып. Нигә? Шушындый туганлык җылысы бөтен тормышка ян биреп, күңелләрне рәхәтләндереп тормыймыни? Шул үзе дә зур бәхет түгелмени?
Кайсы еллардарак булдысың әле ул? Ул чакта табында хәзерге шикелле бай түгел, ашарга да такы-тукы гына иде шикелле. Тәбризнең дә хәзерге кебек үзек җире, симез дуңгызлары да юк. Кәбестә шулпасы белән рәт тукланып яшәгән студент чаклары иде. Менә сине кая китте шул изге туганлык җылысы? Әллә югыйсә ипи кайгысы бетеп, кабыргаңа май куна башлагачыннан тиребез калнайып, ваемсызлана төштекме? Йөрәкләрне май баса башладым әллә? Я булмаса, кешене картлык шулай тун йөрәкле иттеме? Әмма никадәр генә борчылмасын, буыннан буынга килеп, ата-анадан күчә торган бу изге тойгының шундый акрынлап сүнә баруын бик кенә берничек тә аңлый алмады. Үзенә үзе рәнҗүдән, күңеле сызланудан туктамады. Алма апайлары станциянең водокачка тирәсендә нигезеннән алып түбәсенә кадәр куе кызылга буялган бер катлы агач йортта яши. Бик кенә соңгы елларда станциянең шул кадәр зурайып китүенә, яңа йортларның күплегенә, баштан аяк яңарган иске урамнарга хайран калып, атын атлатып кына бара иде. Иптәш! Знаком, параллель, зинһар атаңны туктатча. Не кирәк? Зинһар өчен дип үтенеп сорыйм, иптәш, параллель, иптәш. Ремонтныйга барып тиз генә бер нәрсә алып килик әле. Без ни, акчасыннан тормас идек, иптәш. Авыру сестрам янына ашыгам. Булмый. Туктале, зинһар өчен тыңлайын сүзне. Бүтән аталыр урыным юк. Бик изгеш бит туганкай, пожалуйста. Еракмысың? Нәрсә тиесе? Юк, менә монда гына. 2 адым җир дигәндәй. Мастерскойда. Әйдә инде алайса, әйдә. Бик тиз генә. Менә рәхмәт туганкай. Малкай, Бик зур рәхмәтен сиңа. Нигә машина алмадыгызсың? Станциядә бит машинаның шуты юк. Туганкай. Машинаны кулга төшергәнче үлеп яткан мәйтең терелер. Нинди мәйт? Юк. Былай сүз җаеннан гына әйтүем, канетиле күплектән. Машина дәүләт милке бит ул. Аналар өчен иңелек башлыктан рөхсәт кирәк. Аннары завгарны табасы була. Инде ансы белән эш пиштеме, шофёрга ялына башлыйсың. Ярый яртыны сорый торган туры килмәсә. Менә сораса. Ничек мин профсоюз акчасын аракыга тотыйм ди? Атның эше абансат. Җигәсең дә чыгып чабасың. Читтән карап торуга шулай инде. Тик бездә ашаган белми, тураган белә дигән сүз дә бар. Ни әйтсәң дә ат инде ул туганкай. Аңа бит менә шулай утырып йөрүләре үзүк бер рәхәт. Ул бит тимер тумырдан ясалган, нинди дә булса агрегат түгел, җаны ясе. Җитмәсә тагын акыллы, матур җаны ясе. Бөтенесен аңлый, синең иптәшең, дустың була. Суыкта туңдырмый, юлда адаштырмый. Әнә машина. Никадәр көчле булса да кайбер урыннарга кер алмый. Атның кер алмаган җире бармы? Юк. Сез бит монда гел вагоннар, паровозлар арасында кайнашасыз. Шулай да атны яратасыз, Яратам туганкай, яратам. Мин бит үзем дә авылда үскән малай. Аңа сез напрасно колхозларда атларны бетереп барасыз. Үзенә үзе ашарлык эшләмим әллә ул. Конечно, эшли. Ниндидер бүрәнәләр, такталар илгән бер капка төбенә барып туктагач, әлеге сакал ишек алдыннан зур гына табут күтәреп чыкты. Бик кенәнең кинәт төсе китте. Ул бозлы суга чумгандай бөтен гәүдәсе белән куырлап килде. Күңелендә туган җан ишеткеч шөбһәгә рәхимсез җавап көтеп куркынган күзләрен сары сакаллыга текәде. Анысы
гаепле кеше сыман читкә борылды. Кичер минем туган. Хата миндә. Башта угайтып сөйләшә алмадым. Кичер. Бик кенә авызын ачкан килеш катып калды. Башыннан яшен тизлеге белән куркыныч уйлар узды. Ай, Алмапай, солқын сияңа генә килеп җитәм микәнни? Чыннан да соңга калдым микәнни? Шулай да күңеленең әллә кайтышында нәни генә бер өмет чаткысы ялтырый. Язмышның болай ук шәфкатьсез булып чыгуына тиз генә ышанасы килми иде. Хата миндә. Кичер. Туктале, нинди хата? Гафу ит, пожалуйста, туганкай. Сиңа хәтле ничә ат, ничә машина туктаттым. Гроб саласы дигәч, берсе дә бер риза булмый. Тизрәк тою ягын гына карыйлар. Беләсеңме? Мин үзем бик туры кеше. Ялганны җенем сими. Ә менә бу юлы алдашырга туры килде. Алар гробның икесе ике ягына утырып, сүзсез генә кире борылдылар. Беренче яшен сукмыйча гына узса да, өстәге кара болытның һич таралганы юк. Ул һаман куйрып тора иде әле. Бераз киткәч, бик кенә куркынып кына сорап куйды. Кем? Карчык. Ялгыз карчык. Бик тә сөйкемле, искиткеч яхшы карчык иде мәрхүмәкәй. Кайчан? Узган төндә. Бик кенә күз аллары караңгыланып, чана башына иелде. Хәзер аның йөрәген ачыттырып, кичәгеләр өчен үкенү тойгысы талый башлады. Нигә шул тинтәкләр сүзенә карап ниндидер кәгазь көтеп яттым соң? Нигә җияү генә чыгып егермәдем, ә? Нигә? Минем үз башым юкмыни? Шуны гына аңламыйммыни? Эх, егетләр. Көткәндер Алмапай җаным. Рәнҗегәндер. Актык сулышына кадәр ишектән күзен алмагандыр. Эх, Алмапай. Синең рәнҗешең йөрәккә кара кан булып утырыр инде. Ишеннән әлеге өмет чаткысы һаман күренгәләп китә иде әле. Бәлки ул түгелдер, бәлки бүтәндер. Станция зур бит. Монда әллә ничә мең кеше бар. Нигә булмый? Бүтән карчык булмыйчы, тәгаен минем апам булырга тиеш икән. Бик кенә яңадан башын күтәрде. Ул чагындамы? Бүген үк, менә хәзер үк үз йортыма алып кайтып китәр идем. Әнкәм урынына да, үз урынына да калган Газиз апай бит инде ул. Мин аны йортның иң улы, иң кадерле кешесе итеп иркәләп, агыйның тур башында гына утыртыр идем. Әнә бер ни эшләмәсен, ичмасам кыл да кыймылдатмасын. Юк, эше кирәк түгел, үзе кирәк. Тик картайган көнендә ялгыз башы әллә кайларда моңаеп йөрмәсен, кадер-хөрмәтле, тәрбияле булсын. Гомеренең ахырына кадәр рәхәттә яшәсен. Җәмәгатемә дә бер сердәш булыр. Исән булып чыкса, ул чагында бөтенләй башкача яши башлар идем. Туганнарның кадерен белеп, сөеп кенә яши башлар идем. Телеграмма сугып, Тәбрисне дә, Хәлкәйне дә кичекмәстән кунакка дәшәргә кирәк. Кайтсыннар бөтен бала-чагалары җәмәгатьләр белән. Исән чагында бер күрешүе, бер гомер. Монысы инде өметнең иң соңгы очкыны иде. Бусы да сүнсә, бик кенә кыяр кыймас, курка гына шактый ук ерактан әйләндереп, соңгы соравын бирде. Сине дим, карчыкның кеме буласың дип әйтин? Бер кеме дә түгел. Мин дар профсоюз кешесе. Анигә туганнары бердә юкмыни? Ник булмасын? Бар туганнары, бар. Икәү-өчәү. Тик булудан ни файда? Кайсы бик еракта, кайсы ничек дигәндәй
Белми калдылар микән ни? Кая белмәгән. Врачка печать бастырып телеграмма да җибәрдек. Белә торып килмәделәрме? Белә торып, Кай берәүләргә туган тормышы кисеш чагында гына кирәк бит. Аз гына аягына бастымы туганнарын тла. Булар да шулай күрәсең. Әллә ничә туганнан берәү генә дә килеп чыкмады. Баштан аяк профсоюзга кайгыртырга калды. Конечно, без аны туганнарыннан ким күмәбез. Шулай да туганлык җылысы башка инде ул. Бик тә ялгыз булды мәрхүмәкәй. Шул ялгызлыктан бик тә интекте. Кеше шатлыгы ни тикле куандырса, кайгысы да шул тикле үк үзәккә үтә бит. Профсоюзда эшләгәч моны аеруча нык сизәсең. Бигрәк тә бәйрәм көннәрендә читен иде. Әйтик, без бөтен станция халкы шаулатып бәйрәм итәбез. Май бәйрәм буламында сабан туйма, олысы кешесе урамда һәммәсе дә киенгән ясанган. Кайсы кунак каршылый, кайсы үзе кунакка бара, гармун уйнатып җырлый, яшьләр уенына китә. Карчык мискән, һаман ялгыза, һаман бер үзе. Тәрәзәсенә килә дә, иягенә таянып тик моңаеп утыра көн буе. Ул да кеше бит туганкай. Аның да туганнарын күрәсе, аларны якын итәсе, хәлләрен белеп сөйләшеп утырасы килгәндер. Ишмаса, үз арагызга кертәсегез калган. Ансында эшләдек. Кунакка чакыргаладык. Әйбәт эшләйди, бүләкләр дә биргәләдек. Бер тапкыр үзенең дә бер кунагы була язып калды. Була язып кынамыни? Кызганычка каршы иш ул. Бик еракта эшләүче бер энесе бар икән. Шул бер заман апасына телеграмма суккан, узышлый кирип чыгарга уйлыйм дип. Инде шул көннәрне карчыкның куануларын, әзерләнүләрен күрсә, бөтенләй яшәреп китте карчык. Җан кирде аңа. Энесе көне төне ткәленнән төшми. Чыраган бер кешене туктатып гел энесе турында гына сөйли. Монсы иң төпчек икән, иң яраткан энесе икән. Әллә ничә ел күрешмәгәннәр. Шулай инде, озак күрешелми. Мәрхүмәнең пешермәгән ризыгы, кибеттән алмаган сые калмады. Кеше куанычына шатлануда бик рәхәт нәрсә бит туган. Карчыкның шатлыгы бөтен күрше тирән аякка бастырды. Поезд килер алдыннан перронга карчык белән бергә бәйрәмчә киенеп әллә 20-30 кеше чыккандыр. Күңелле булгандыр алайса. Бик күңелсез булды. Ничек алай? Килмәде. Карчыганнан соң да әле 3 көн рәттән каршыларга чыкты. Юк, туктамады. Тутып яңакларга. Юк бит кешесе шундыйларны акылга утыртырга. Юк кына бит. Кара син дуңгызны. Карап торам да туганкай. Сез бик туган җанлы кеше икәнсез. Мин шулай уйлыйм. Туганлык кадерен белгән кеше юньле кеше, кадерен белмәгән кеше юньсез кеше. Менә бу карчыкның энесе апасының башына беләсеңме ни кадәр хәсрәт салды. Карчык мискин күршеләр алдында ничек кенә кимсенмәде, күпме төннәрен йокысыз уздырмады. Аның урында сез булсагыз туганыгызны булай тилмертмәгән булыр идегез. Юк. Син иптәш мине алай бик мактап ташлама әле. Соң мин бит күреп торам бит. Иптәш, барысын да күреп бетереп булмый икән шул, булмый икән. Бу яхшы күңелле һәм мәрхәмәтле, әмма бер катлы кешедә бик кенәнең үзе турында яхшы фикерләр тудыруы, үзен мактарга юл куюы икейөзлелек иде. Аның бу кешегә бөтенесен ачып саласы килде. Ул сары сакалга, карчыкны шулай намус итеп алда бузган кеше минем бер туган энем ул дип кычкырмакчы булды. Үзенең бер далай мактап телгә алырлык тәти кеше түгеллеген, тегенең шикелле үк туганлыкны оныткан туң йөрәкле тупас бәндә булуын ярып саласы килде. Син мине ырыш, эт итеп сүгеп ташла. Ишмаса аз булса да җиңеләер. Аның йөрәге иң куркыныч минутлар якынлашуын сизеп, ашкынып тибә. Боğazына ют алмастай түйерләр тыгыла. Алма пайның суынган гәүдәсенә ни битең белән күтәрелеп карарга. Халык күзенә ничек күренергә? Кайткач балаларга ни дип әйтергә? Бу хурлыкны күтәргәнче бәлки үлүем артыктыр. Әйдә, шартласын йөрәк. Ярылсын. Менә, килеп тә җитәбез. Шулай. Алар бик кенәгә күптән үк таныш булган
түгәрәк бер култыкка борылдылар. Алма апайлары култык түрендәге әнә шул бер катлы кызыл йортта яши. Аңа шулдагы утын сарайлар яныннан әйләнеп керәсе. Бик кенә үлемгә хөкем ителгән кешенең үз аягы белән дар агачына менүе кебек, юньләп үзен-үзе дә белештермәстән, аңкы минке хәлдә атны сулга борды. Ләкин сары сакал Дилбегәнең уң ягын тартты. Анда түгел бит, менә бу якта туганкай, шушы таш йортта. Бик кенә башта бер аңламастан тора таш булып катты. Икенче сылышта аның яшьле күзләре уң яктагы биек таш йортка, аның ишеге янына эленгән яшьле зәңгәрле винокларга, аларның кара тасмаларына барып текәлде. Баскычта менә җыелып торган бер төркем кара киемле карчык-кырчыкны күреп алды. Ул саташулы куркыныч төштән кутылгандай кинәт айнып китте. Айнып китүе булды, шатланырга да, еларга да белмичә, авыр тулыбы белән лыбырдап, түрдәге кызылга буялган бер катлы агач игә таба йөгерде. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, сез язучы Гомәр Башировның «Кыл өстендә» дигән хикәясе буенча эшләнгән радио тамаша тыңладыгыз. Рольләрне башкардылар Бик кенә карт, Әнвәр Гобәйдуллин, аның карчыгы Гәүһәр Камалова. Калган рольләрдә Газиз Зиятдинов, Ирек Бахман, Хәлим Җәләл, Дания Нурлы. Шәүкәт Биктимер алып барды. Тапшыруның режиссеры Әхтәм Зарипов. Әдәби драматик тапшыруыбыз тәмам.